Исәнмесез, кадерле дуслар. Приветствуем вас, дорогие друзья. Мин Рамил. А я Нафиса. Без икебез дә Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле артистлары. Мы артисты государственного ансамбля «Песни и танцы Республики Татарстан». В нашем коллективе работает более 100 человек. А вы хотите узнать их поближе? Тогда смотрите нашу рубрику «Творческая среда». «Ижади Чәршәмбе». Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Иҗади Чәршәмбе тапшыруның чираттагы чыгарылышын башлыйбыз. Бүгенге героебыз Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленең хор төркеме солисты Фәнил Фәйзуллин. Кызыл өрик түгелгәнедәй, кара чәчең үрелгәнедәй, синең нурлы битләреңнән көннең йөзе күренгәнедәй. Кызыл өрек, сөеп калдым мин сине күреп. Кызыл өрек, ал син мине кочып үбеп. Кызыл өрек, сөеп калдым мин сине күреп. Кызыл өрек, ал син мине кочып. Безнең хөрмәтле тамашачыларыбыз Фәнил Фәйзуллинны күпләре Казан егетләре төркеме җырчысы дип беләдер. Әмма алар әле бер безнең серне белмиләр. Фәнил Казан егетләре төркеменә киткәнче җыр һәм бию ансамблендә 9 ел хезмәт итте. Менә Фәнил, син безгә кире әйләнеп кайтуыңмы, әллә инде бу Казан егетләре төркеменнән ял итеп кенә торуыңмы, әйт әле. Исәнмесез, беренчедән исәнләшеп китим. Дөресен әйткәндә, мин ансамбльгә бит инде 2008 елда килгән идем. Мин монда бик зур мәктәп алып киттем. Аннан соң Казан егетләрендә җиде эшләргә туры килде. Ансы минем өчен шулай ук зур мәктәп булды. Һәм яңадан инде монда кайттым. Юк, китәргә килмәдем инде бу елда. Алла бирсә, исән-сау эшләргә язсын. Киләсе көннәрдә дә. Шундыйрак план. Амин, шулай булсын. Фәнил, син бит әле минем хезмәттәшем генә түгел, минем якташым да. Күрше авылныкы. Менә әйдә әле безнең матур туган ягыбыз турында сөйләп кит әле. Үзем мин Тәтшаяны Зуратыраш авылында тудым, 1989 елда. Мин үзем туган ягымны бик яратам. Ник дигәндә, бездә табигать матур, үзең беләсең бит инде Рамил. Бик матур. Шуңа күрә авылларга, конечно, бик яш кайтылмый. Хаман юлда булгачтан, шулай да барыбер инде без кайтып җиргә тырышабыз, вакыт тауып, үзебез кайта алмасак, тәниләр үзләре килә башлады хәзер. Менә авылга кайтабыз дидең. Кемнәр янына кайтасың? Мен авылда кемнәрең бар? Авылда Аллага шөкер, әтияне исән сау, дәвәне исән сау, әле менә Аллага шөкер 91 яшь тулды дәвәнегә. Сеңлем белән инде без үзебезнең туганнарыбыз күп, безнең әтиләр ягыннан алганда, әтиләр вообще гаиләдә 10. Шуңа күрә кайтырга кеше күп. Туганнарга, әтиәнәләр янына кайтып киләбез инде. Аллага шөкер, шулай кайтып йөрергә насип булсын, тагын узак еллар. Менә ник җырчы булдың дип сорамыйм, чөнки мин инде үзем синең җырчы булуыңда шигем юк иде, чөнки син бит инде бала чактан авыл мәктәбендә укыганда ук район сәхнәләрендә җырлап үскән егет. Һәм шуннан соң бит инде син җырчы булырга хыял куеп үзеңә Казан дәүләт музыка көллиятенә укырга кирдең. Менә шунда укыган елларыңны да сөйләп китсәң, безгә тамашачыларыбызга кызык булыр иде. Икенче класстан җырлый башладым мин, гармонга җырлый башладык без. Безнең гармонда Фәйрүз апа мине алып җырлый башлаган, инде үзенең гармонын тезләренә куеп җырлатып мине өйрәтте. Анарга бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Җырны шуннан да әтиләр ягыннан күчкәндер, әтиләр безнең гаиләсендә барсы да җырларга яраталар. Башта инде мин 9 класстан ук райондагы педучилищега кирмәкче. Аннан соң әни әйтә, 11 класска кадәр безнең янда тор инде, өлгерәсең дигәчтән, аннары әни 11 класста аны бетергәчтән инде әни барып белешеп, Казанда музыка училищесына укырга килдем мин. Беренче тапкыр Яркасауныга тыңлады да мин Яркасауны распевать иткәндә, мин ул вакытта мәктәптә, авыл мәктәбендә укыгач, распевканың нәрсә икәнен дә белмим. Яркасауны миңа бер көн кырбас качтым. Мин икенче тавыш җырлагач,
Аннары җырлатып күрсәтте дә, мен аркасыннан әйтә, ярар инде, җырлыйсы килә дип әйтерсең, кил диде. Инде ул миңа да шул вакытта мин инде ышынып кайтып китеп, әзерләнеп, экзаменнар биреп, музыка училищесына кердем. Мин бердә үкенмим үземнең һөнәремә. Аллаһка шөкер, мин барсыннан да канагать, бүгенге көндә эшемнән дә канагать. Исәнлектән генә аермасы менә Ходай Алла бирсен. Элек бит инде күп менә сезнең заманда үскән егетләр Салават Фәтхетдинов тавышын чыгарып, аңа ошатыбрак җырлар иде бит инде. Менә мин хәтерлим әле, синең дә шундый башкару манераң бар иде, аңа ошатыбрак. Әмма училищеда инде менә синең чын үз тавышыңны таптылар, шулай бит инде үзеңнең тембрыңны булдырдылар. Табигый тембрың белән җырлый башладың. Син бит инде менә безнең киң диапазонлы җырчы. Безнең ансамблебездә озын халык җырларында башкарасың, тиз җырлана торган җырларында башкарасың. Хәтта эстрада җырларында син бик зур шундый талант белән башкарасың. Эстрада җырларын башкару мөмкинлеге сиңа инде менә безнең ансамблебездән кырыйгарак китеп эшләү мөмкинлеге бирде бит инде. Менә Казан егетләре төркемендә эшләгән елларыңны да сөйләшеп алыйк әле. Менә Казан егетләре төркеме гомумән эстрада төркемендә эшләү һәм инде дәүләт ансамблендә эшләү, алар икесе ике төрлеме, аерыламы бер-берсе белән эшләү төре? Әлбәттә аерыла. Мин әйтеп китәм, ансамбльдә сине көн сайын син формада торасың бит инде, дөресен әйткәндә, синең өчен барсында ансамбль эше дип әйтәсең килә, син үзеңнең табигать биргән тавышың белән эш итәсең профессионал дәрәҗәдә. Эстрада инде син үзең эшлисең, бөтен әйберне син үзең әзерләргә тиеш барсында. Димәк, акча булса ашыйсың, булмаса ашамыйсың. Менә ансы дип дөрес. Сиңа концертларында беркем эшләп бирми, ансамбльдә кебек костюмыңны да беркем үтекләп бирми дип әйтәсе килә, сине бер кая беркем көтеп тә тормый. Бөтен әйберне син үзең әзерләп, хәстәрен күреп җиргә кирәк. Инде җыр ягыннан килгәндә, әлбәттә инде эстрада бит инде барыбер иркенрәк дип әйтим, анда ничек телисең шулай тотасың дип әйтәсе килә сәхнәдә. Монда син ансамбльдә инде без татар халык җырларында, шулай ук романсларында профессионал дәрәҗәдә хөкүмәткә дип әйтим, халыкка күрсәтергә тиешсең. Шуңа күрә булар икесе ике төрле нәрсә, мин буларның икесендә бер төрле дип әйтсәләр, мин алай димәсем. Әйе, аларны гомумән чагыштыру дөрес түгелдер ул, димме? Гомумән алар бит инде икесе ике төрле юнәлеш. Әлбәттә. Шуңа күрә менә безнең ансамбльгә кайтуың безнең өчен бик зур сөенеч булды, шулай ук үзең дә бик сагынгансыңдыр безне. Шуңа күрә инде син ансамбльдә безнең программабызга, безнең репертуарыбызга яңа сулыш бирдең, яңа көч белән гомумән инде яңа тавыш килеп керде безнең ансамблебезгә. Менә гастрольләр турында да сөйләшеп киттек әле. Гастрольләр гомумән ул кайбер кеше аны авыр кичерә, кайбер кеше җиңел кичерә, кайбер кеше гомумән әйтә, менә мин гаиләмнән ял итеп торам бераз дип, кайберсе инде киресенчә мин гаиләмне сагынам гастрольгә киткәч дип, менә гаилә темасына кереп киткәч, гаиләң турында да сөйләшеп киттек әле.
Гастрольләр белән бәйлим гаиләне. Ник дигәндә, гастрольләр кемдер менә әйтәсең бит, авыр дип әйтәсең. Ну, әлбәттә, бер кая җиңел түгел. Любой төрле эшне алсаң, һәрбер эшнең үз авырлыгы бар. Әгәр дә үз эшеңне яратасың икән, ул авырлыклар минемчә онытыла торгандыр инде ул. Яңа мәсәлән, теге башкалар әйтергә может, ансамбльне гына яратам, монда гына җиңел дип әйтергә бәлки әйтерләр. Мин үз фикеремне әйтәсем килә, мин үз эшемне бик яратам бүгенге көндә. Шуңа күрә мин гастрольләргә теләп чыгам, Аллага шөкер. Теге состав бит инде кай вакыт тулы чыга, тулы чыкмый дигәндәй, теге алмасалар да иногда нитеп куясың, иногда бер нәрсә дөрес эшләмәдем икән дип тә уйлап куясың. Шиккерәк күңелгә. Мин шуңа күрә мин һәрбер гастрольгә дә бик теләп чыгам. Гаилә белән бәйләсәң инде гастрольләрне без гаиләдә, үземнең гаиләдә без икебез дә сәнгать кешеләре. Хатыным театрда эшли, мин ансамбльдә эшлим. Шуңа күрә без теге кешедән хаман кеше арасында булгачтын, кешедән арасың бит инде, барыбер без бит инде роботлар түгел, бербез дә. Шуңа күрә гаиләдә инде көн саен кайтасың, күрешәсең дигәндәй, без бербездән чыннан да гастрольләрдә вакытта җал итеп алабыз. Гастрольләргә китеп йөрүнең инде плюслары да бар, минуслары да бар. Балаларны да күрмисең, ярар, Аллага шөкер, әти-әниләр исән сау булгач, алар безгә һәрвакытта да булышып торалар дип әйтәсе килә минем. Менә гастрольләргә йөрсәгез дә, әле сез 2 бала алып кайтырга өлгердегез. Вакытыгыз бар димәк очрашырга. Аллага шөкер табабыз инде. Менә балаларыгыз турында бер-ике сүз әйтеп китсәм иде. Гомумән алар сезнең эшегезне аңлыйлармы, аңларлык дәрәҗәдәме әле алар? Олысы аңлыйдыр дип беләм, чөнки инде олысын безнең ансамблебездә яшь күрәбез. Балаларга килгәндә, Аллага шөкер, 2 ул үстерәбез. Берсенә 9 яшьле, икенчесенә кичкенәсенә инде 2 яшь ярым була, Алла бирсә. Олысы безнең ансамбльдә студия бар, бию студиясе. Ансамбль студиясына биюгә йөри, Аллага шөкер, бик теләп йөри дип әйтәсем килә. Чөнки баланың әгәр дә үзендә теләге булмаса, йөрмәс, ул безгә әйтә, нишләп атнаның көн саен бию түгел дип сорый миңа. Ул әйтәм, без инде булайда һаман тиен кебек әйтәм, шабабыз бит инде, ул әйтә, хотя бы атнага 4 тапкыр да җитеп торады инде мин аларга. Шуңа күрә Аллага шөкер теләп йөри, биюне ярата. Белмим инде ансын балаларның киләчәге кем булырлар дип уйланабыз, конечно, но баланың һәр баланың үз теләге, аның теләгенә каршы килеп булмый. Без әтиләр булгачтан алар әлеге көндә нәрсә теләр, шуны бирергә тырышабыз. Икенчесе инде Аллага шөкер, садикка йөрибез инде без. Яшь ярымнан бирдек, үзебез теге өйдә тормагачтан. Садикка бирдек, Аллага шөкер, садик эләкте дә, ансы да ялашып китте инде, менә ансы да үсә. Ансы да, минем белүемчә, бердә тик тора торган малай түгелме? Бәлки ансы да биеп китәр әле. Бәлки әйтеп булмый, ансы бер бала 10 балага тора диләр, менә безнең шундый ансы кичкенәсе. Гомумән артист булуларын телисеңме? Мин каршы түгел, дөресен генә әйткәндә, үзләре сайларлар инде. Үзләре. Әгәр дә ошый икән, ну, күбрәк бит инде әйтәр, әтәнисен күреп үскән бала кем булсын инде дип әйтәр, бит артист булган кешене. Артист булса инде без теге каршы түгел. Бәлки башка профессиядә сайларлар, аларның ихтыярыннан. Син үзең кичкенә вакытта менә берәр кумирың бар идеме үзеңнең? Менә кемгә ошарга теләгән идең кичкенә вакытта? Кумир дип без менә син әйтеп киттең, без Салаватка шатып җырлыйдың дип, безнең әти инде безнең Салаватның фанаты. Хәзер дә фанат инде безнең Салаватның иң беренче чыккан кассетасыннан соңгы видео кассетасына кадәр бар ел. Бүгенге көндә хәзер теге интернет заманасы булгач алмыйбыз инде. Кумир дип инде алай кумир түгел инде ул, но шатып җырлыйдыр, яратадыр инде җырларга, шуңа күрә инде шул профессияны сайлангандыр да. Булай инде кумир тырышасың инде кеше булырга бүгенге көндә. Үкенмисеңдер бит артист булуыңа? Юк, бер дә үкенмим, үкенергә җыймыйм да, Алла бирсә, эшләргә бит әле. Казан егетләре төркеменнән нигә китергә булдың? Бераз нәрсә әйтәсе килә Рамил абый.
Яш чакта бит инде яш кеше ул һаман үзенә приключение дип әйтәсе килә. Приключение дип инде приключение түгел инде. Менә миңа әйтеп карадылар да, менә шисең килмиме дип, мен вакытта теге яш инде әле бер кичкенә беренче бала туган гына үземә приключение эзләп киттем инде мин анда. Таныласы да килгәндер инде. Әйе, таныласы да килә. Моның плюслары күп булды, дөресен генә әйткәндә китүнең. Но минуслар да булгандыр инде бәлки. Ну мин яхшы мәктәп алдым инде. Бик күп әйберләрне белдем, күзем ачылды дип әйтәсем килә. Опыт җыйдым үземә бик яхшы дип әйтәм инде. Менә шул наверное. Бу тормышта менә синең өчен кадерле булган кешеләр кемнәр алар? Менә кемнәргә рәхмәтләремне әйтер идең? Шушы тормышта булганың өчен, гомумән сәхнәдә булганың өчен. Әлбәттә, мин иң зур рәхмәтләремне әйтәсем килә үземнең әти-әниемә. Беренче чиратта әти-әниемә, икенче чиратта мине һәрвакытта да поддерживать торган гаиләмә, хатыныма. Чөнки без икебез дә сәнгать кешесе булгачтан, икебезгә дә аңларга бер-беребезне шундый чаклар була, икебез дә арып, күзне ача алмаган чаклар була. Театрда эшләү тоже җиңел түгел бүгенге көндә. Өченче чиратта, өченчесе инде ул әлбәттә минем укытучыларыма, Вера Хасановага, минем аннар вокалдан шулай укыткан Райдиглана Ермохинага һәм безнең ансамбльнең җитәкчеләренә бик зур рәхмәт әйтәсем килә мине. Чөнки авыр чаклар булды. Ул вакытта мине ансамбльнең руководство җитәкчеләр мине бик каты поддержали дип әйтәсем килә. Аларның һәрберсенә дә мин бик зур рәхмәтле, исәнлек телим, һәрберсенә дә түземлек телим, сабырлык телим. Киләсе көннәрдә дә безнең эшләребез гел алга барсын. Җырларыбыз, биюләребез һәрвакытта да яңалары булып торсын, туып торсын, һәрберебездә дә энергия кимемәсен, ташып торсын дип әйтәсем килә мин. Менә бик дөрес сүзләр, бик матур сүзләр әйттең, Фәнил. Менә шушы теләкләрең синең үзеңә дә барып ирешсен. Гел шушылай тормышта шат күңелле булып кал. Рәхмәт. Еллар узгач та менә синең белән шулай кара-каршы утырып сөйләшергә насыйп булсын. Амин, амин. Зур дәрәҗәле исемнәрең булсын. Амин. Артып торсын. Рәхмәт. Һәм бик зур рәхмәт әйтәбез бүгенге әңгәмәң өчен. Үзегезгә рәхмәт. Һәм барлык тамашачылар белән киләсе очрашуларга кадәр саубуллашабыз. Сау булыгыз. Солист и композитор Марсель Вахитов.